TMTV. Хәерле кич, дуслар. Яшьлек тавышында сезне кабат мин Лиана сәламлим. Җәйнең 2нче аена да йомгак ясар чак килеп җитте. Шул уңайдан без резидентларыбыз арасында бу җәйнең иң шәп вакыйгасы дигән темага сораштыру үткәрергә булдык. Башлыйк. Тик менә әлеге сораштыруда кызганыч Ева Ричи катнаша алмаячак. Чөнки талантлы кыз бүген хит-парад кагыйдәләренә буйсынып, бездән китеп бара. Евага уңышлар телибез һәм хушлашканчы ук сине кабат яңа иҗат җимешләрең белән хит-парадта көтеп калабыз. Син бит минем бер генәм, ай кояшым син генәм, сине өзелеп сөям, аңлыйсың микән иркәм. Әгәр булсам янында, ягем бик талпына, бер үк китмәсин еракка, синсез нишләргә миңа. Гашыйк булдым мин сиңа, җаным минем бит сиңа, синең җылы кулларыңны тоям тәмле һаманда. Гашыйк булдым мин сиңа, җаным ата бит сиңа, синең назлы карашларың һаманда күз алдында. Хит-парадка керергә ашкынып торган резидентка да сүзне бирер вакыт җитте. Каршы алыгыз, бездә премьера. Баш өстендә кара болыт мин бит ул, кайгысыннан кабарынган минем күңелем бит ул, кайгысыннан кабарынган минем күңелем бит ул.
киләсе резидентыбыз өчен бу җәйнең иң шәп вакыйгасы миллионлаган футбол сөючеләрнеке кебек дөнья чемпионаты. Россиянең шаккаттыргыч уңышлары. Чыннан да шәп булды шул. Гашык булдым серле карашыңа, башым җойдым шул ук минутта. Хисләремне әйтеп аңлата алмыйм, мин яратам бары шул гына. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйлармы да сине иркәнедә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйлармы да сине иркәнедә. Яратам бит нишлим инде хәзер, әллә синнән йөгереп качыйммы? Сөям сине мәхәббәтем диеп, тагын бер кат әйтеп карыйммы? Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйлармы да сине иркәнедә. Сәнгәр күктә кара кошлар оча, бездә ышык сөю күгендә. Мәңге бергә, мәңге яратышып, яшик җанып бәхет илендә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйлармы да сине иркәнедә. Яратмыйча түзеп буламы соң, мәхәббәттә янып көйгәндә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйлармы да сине иркәнедә. Сагынмыйча яшәп буламы соң, уйлармы да сине иркәнедә. Уйлармы да сине иркәнедә. Әмнә безнең бәләкәй триобызга бу җәй аеруча нык ошаган. Аделина гаиләсе белән Ялчикта булып кайткан. Аяз бию төркеме белән Биләрдә уздырылган Сәләт форумында катнашкан. Ә Самира тиздән җәйге лагерьга китәргә җыена. Менә бу җәй ичмасам, афәрин балалар. Кызлар, карагыз, алма алып килдем. Кырдым алма бакчасына, алма җиргә коелган, җырламыйча түзә алмыйм җәен.
бәхетле җәй быел Марсельныкы булгандыр. Бу җәйнең 3 төп вакыйгасы белән бүлеште егет. Беренчесе, узган атларның берсендә яшьлек тавышында абсолют лидер булуы. Икенчесе, дуслары, якыннары белән туган көнен шәп итеп уздыруы. Өченчесе, ел буе көтеп алган отпускысы җитүе. Һәрчак шулай күңелле яшә, Марсель. Син әлегә түгел, син үзгәрдең. Әллә язмыш, әллә үзебез. Чын йөрәктән чыкмаганымы әллә яратам дип әйткән сүзебез. Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Әйтмәсәм дә сизәм инде. Йөрәккә ярсу, җаның яралы. Синең хисләр сүнгән, әйтмәсәң дә күзләреңнән инде аңладым. Тик кызганыч йөрәгемдә генә мәңгелеген була алмадым. Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Күзләреңдә ялкынланып бакмый, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгамды, әллә кая китеп барасың. Аерылдык шул бәгърем, аерылдык. Җәйнең иң шәп мизгелләрен Фәнис Яхин нәкъ менә август аенда татырга планлаштыра. Агыйдел җыр һәм бию дәүләт ансамблендә эшләгән егет тиздән җәйге ялга чыга. Репетицияләрдән азат була. Күңелле яллар сиңа, Фәнис. Бураннарсыз, кышлар була, алымый чәчкәләрсез.
Yazlar jite alımый барлык әткәйләрдә синең кебек. Олы жанлы исем йөртә алымый. Котлы булсын әткәй туган көнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Ташкыяда кайчак җимерелә дуслар саткан. Чаклар җитәрлек тик әткәйнең иңе янәшәдә. Ярдәмләшеп тормыш итәрлек. Котлы булсын әткәй туган көнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын әткәй туган көнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр Ömürlerde türlü haller bula abındıra. Күккә күтәрә синең сабыр жанлы йөрәккәең. Барысында җиңелеп үткәрә. Котлы булсын әткәй туган көнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын әткәй туган көнең. Янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә. Бары изгелекләр яусыннар, бары изгелекләр яусыннар. Сабантуйлар темасы Динар Зарипов өчен дә якын. Тик ул башка резидентларныкыннан аерылып тора. Пермь Сабантуена барганда көпчәге шартлап запаскасы булмыйча 20 километрны дискада гына баруы истә калган. Ул машинаның калтырауын гомер онытасым юк дип бүген дә шыбыр тиргә батып сөйләде Динар. Бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле. Шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем.
Yüreğimde tiksin gene Kadirli benim süyüklüm Sen degende utqa kirem Sularını da kişermen Yugatmışa seni bağrım Kadirlep gene yaşarmen Yugatasım kilmisine Kilmisin ses yaşısın Gümür yolun senin bilen Kile bağrım beylisin Yugaltasım kilmisine Sen birden birim minem Yüreğimde tiksin gene Kadirlim minem süyüklüm Ömür yolun мәңгілікке Жетекләшіп біз атлıyıq Suyu uşağın sündürmey Yürek türünü de saklayıq Yugaltasın kilmisine Kilmisin ses yaşısın Ömür yolun senin bilen Kile bağrım beylisin Yugaltasım kilmisine Sen birden birim minem Yüreğimde tiksin gene Kadirlim minem süyüklüm Yugaltasım kilmisine Венера Садриева үшін бұл жайның ең көңілі вақиғасы әліге сабан туйлар. Тек қыз әлі жай бітмәді бит, мен мұғжизалар күтем деп елмайды. Әгер дә сіз тылсымшы екен, бәлки ол мұғжизаны сіз болдырырсыз. Кайрыкын излеп
Әміне тырыш ауыл егеті Нияз Сафиуллин бу жайда 2 көндә 2 килога ябуы рецепт уйлап тапкан. Кызлар, якынрак утырыгыз. 2 көнгә 2 килога дибит. Әти белән көтүгә чыктык. Сыер артыннан чаба-чаба хәл бетте. Үлчәнсәм, ябык камында, чын фитнес авылда, җәйне спортзалда түгел, ә авылда үткәрегез дип бүлеште Нияз. Aşık buladım, bir kürüde yarattım. Mine gene, sen üzüne qarattın. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım imin. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım imin. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Kilgen sayın kileseler, kürgen sayın küresi. Kilesina, bağır kayım diyesi. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım imin. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım imin. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Benim yanda uğranını berkim de ala almaz. Sen bit bağırım bir revgene yatlarga berük kalma. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım imin. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Senin matur yüzülerini yaratıp duyalım imin. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Aytken matur sözlerinden erip gitem kebek min. Erip gitem kebek min. Әміне Илгина Муллакаеваны жеңудән бер генә баскыч айырды. Ул бүген үзенең бер позициясын югалтып, 2нче урынны яулый. Котлыйбыз Илгина. Yaşaralaş yılmayganda sağlığa düzelmedim. Olmalı kul şeşke koydu, sina dip düzelmedim. Kumeli bakşam gülün birem, seni bitminim süygene. Yarattığına kadrini bilip, yaşaralaş gülemem. Kumeli bakşam gülün birem, seni bitminim süygene. Yarattığına kadrini bilip, yaşaralaş gülemem. Ömrüm tonlarında bul bulup basıp sayrıyım, üzülüp dallarında. Kumeli bakşam gülün birem, seni bitminim süygene. Yarattığına kadrini bilip, yaşaralaş gülemem. Kumeli bakşam
сандуғаш бір құш болып, яныңда мәңгі қалам. Көңіл бақшам гүлін берем, сені бетімейнім сүйгенім. Яратының қадірін біліп, яшар алаш көлемім. Көңіл бақшам гүлін берем, сені бетімейнім сүйгенім. Яратының қадірін біліп, яшар алаш көлемім. Күптән түгел генә хит парадка килеп кергән Айгөл Закирҗанова бу атнада Алим кычасы. Хит парадының лаеклы беренче урынын да нәкъ менә аңа тапшырабыз. Әҗәйнең иң күңелле шәп вакыйгасы ул да булса TMTV Production белән берлектә әлеге клипны төшергән көн икән. Бу көн клип төшерү белән генә түгел, ә улының 10 яшьлек туган көне белән дә истә калган Айгөлгә. Сабый чакта белмәсә дә барысын, үсә төшкәч улың сырады. Әти кая, нигә кайтмый диеп, кулларыма ятып елады. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти буйга җитеп килә, бәхетләрен сорыйм Худайдан. Бар гомремне улым сиңа бирәм, күп газаплар күрдең булайда. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти Безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти кулларым. Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышлар. Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә аергандыр безне язмышлар. Сабыемның яннарында һәр чак терәк булды әби бабасы. Әти белән әнигә гомергә рәхмәт әйтеп кенә торасы. Мәхрүм иттең, безне ташлап киттең, башка ярыны тапты юлларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти кулларым. Кечкенәдән белми үсте улым, әти назын әти
Безгә бирелгән вакыт ахырына якынлашты. Урыннар билгеләнде, бер атнадан күрешербез. Исән-имин булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного